Иногда для счастья нужно лишь внимание и любовь близких, уважение родных и вовремя сказанные теплые слова в адрес тех, кого считаем самыми нужными и дорогими людьми. Интернет-передача «Миннан сиңа салям» с удовольствием предоставляет такую возможность тем, кто не забывает о памятных датах своих близких людей. Мы открываем нашу сегодняшнюю передачу и приглашаем к экрану первую именинницу. Прекрасная женщина, жительница села Старый Атлаш, Якупова Разыя Алиевна встречает сегодня свой день рождения. Ей исполняется 67 лет, с чем от чистого сердца поздравляет ее дочь Гюзяль, зять Фярид, внучка Луиза с мужем Олегом из города Тольятти, и дочь Галия, зять Рустам, внучки Айсылу и Ляйсан из города Саратова. Они все признаются, что на этой земле для них есть два солнца. Одно из них светит на небе, а другое живет в родном доме. Это вы. Вы для них, а также для своих зятьев и внучек, ни с кем не сравнимое драгоценное солнце. Мамочка, мы росли, молодые побеги, нежась в лучах твоего тепла и ласки. Когда была буря и ломала, ты заслоняла нас с собой. Когда дождь неперестанно лил, ты укрывала нас. В метель и стужу ты укутывала нас, и мечты о лете грели наши души. Теперь мы выросли, молодые, крепкие, с раскидистыми кронами, и хотим, чтобы ты, мама, отдохнула в тени наших ветвей в знойный день. Сегодня мы хотим немного рассказать о тебе, наша любимая, а потому перейдем на наш родной язык, ведь как ни крути, самые теплые и искренние слова признания в любви и уважения исходят все-таки на нем. Безнең яраткан әниебез, әбекәебез гомерен хезмәттә үткәрде. Ул төзүчеләр тармагында эшләп, маляр, штукатур вазифаларын башкарды. Авылда бер генә төзелеш тә аның катнашыннан башка үтмәде. Эштән кайткач та ул тик тора белми иде. Иң яраткан шөгыле гөмбә һәм җиләк җыю. Гөмбә җыярга нык ярата. Барысы да тирә-юньдә бу гөмбәле әзерләнмәләрне ашарга яраталар. Чөнки дөрестән дә телен йотарлык тәмле булалар. Соңгы елларда әниебез лаеклы ялда булу килеш, Хинд киносы астында йон оек башлар бәйле, юрган сырый, тегә, алтын куллары һаман тынды белми шул. Барыннан да элек гаиләсен, аеруча оныкларын ярата. Кияүләре Фәрид һәм Рөстәм аңа тугры дуслар һәм ярдәмчеләр. Алар аны нык ихтирам итәләр, хөрмәт итәләр һәм яраталар. Әниебез бик иртә пар канаты. Әтиебез Якупов Дәүләтша Шагимәрдән улын бакылыкка узатса да, кулларын төшереп боекмады. Без балалары өчен тырышып гомер кичерде. Бүген без аңа ихластан рәхмәт укып, яратуыбызны белдерер идек. Әле тагын бик озак еллар туган йортыбызның уты сүнмичә, безгә кунакка кайтып, балалар дип үзебезне хис итергә язсын. Бәхетле бул алтыныбыз, ул бәхетне сиңа без китерик. Котлы булсын әни туган көнең, бәхетләрең килсен мул булып, җыелсыннар матур бәйрәмеңә балаларың табын тутырып. Син бит безнең иң матур әни, иң акыллы һәм иң сөекле. Гомер буе булып яшәрсең син, булып бу тормышта хөрмәтле. Бала-аныкларың рәхмәт укый, бары саулык сиңа телиләр. Махсус сине котлап җырлатырга иң матур җыр әни эзлиләр. Кадерле Разыя Алиевна, иң матур җырны сайлап алганнар алар күрәсең. Рәхәтләнеп, әлеге күчтәнәчне сезгә тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.